Yazның bir көне ел туйдыра дей татар халық мәкалет. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында иң туклыклы, иң тәмле тапшыру, тәмле көрәш һәм чынлап та язгы сезонда ул инде соңгы тапкыр эфирга чыга. Инде җәйгә берничә көн калып барганда, кем соң бүген мине тукландырыр, кем сезгә ризык пешереп күрсәтер? Таныш булыгыз, минем уң ягымда эстрадабызның популяр җырчысы, топ-клип резиденты Гөлнара Габидуллина, монда кул чабыз Хамиданың оппоненты шулай ук топ-клип резиденты Рамил Хайретдинов. Рамил, сәлам. Кызлар белән бергә кул биреп күрешмибез инде. Сәлам Гөлнара, сәлам. Сәлам. Рамил. Я, дусларым, нәрсә алып килдегез? Сез аптырамагыз, мин шулай сорап алам кунаклардан бүләкләренә. Алар сорап кел. Күреп торам, синең җимешләрең бар монда. Яз бит, витамин кирәк. Кирәк, әйе. Яз көне инде бөтен витаминнар бетте, менә көтәбез бит җәйне. Син бәрәңге алып килдеңме әллә безгә? Юк, Булат. Бу көннәрдә Әйе. бит инде изге Рамазан айы башлана. Шуңа күрә менә Коръәни Кәрим алып килдем сезгә. Әйе, тәмле көрәш тапшыруына. ТМТВ-га Төркиядән кайткан, Төркия басмасы белән. Әйе. Шулай. Әйе, шундый Коръән. Төрек шрифты белән. Гарәп шрифты белән, төрек басмасы белән. Менә шулай. Рәхмәт, әйе. Бу инде Булат рухи ризык булса, рухи ризык белән генә бит әле ярак бар булмай. Юк шул. Ашарга да кирәк. Кирәк. Әйе, шуңа күрә менә тәмле көрәш. Авыз ачкач. Авыз ачкач дөрес, менә тәмле көрәш. Рәхмәт, Рамил, рәхмәт. Торт. Торт булды. 5 балл, сиңа бүген 5 балл. Рәхмәт. Я, Гөлнара, Нәрсә? тиктер уздырырга кирәк, яисә ким дигәндә тигезләшергә оппонентың белән. Яра, мин сезгә менә витаминнарыгыз әзрәк кенә. Артсын өчен организмыбызда, әйме, шулаймы? Нетем. Алып та Аны бик китте. тиз алабыз, әйе. Син бу нәрсәне сөйләмәкче, мин аңлатмыйм буларын барысын да беләм. Ярар инде, аңлатмыйм әйин, әлбәттә. Үзеңнең бакчаңдан түгел бит инде. Үземнеке әлбәттә. Һәм инде сезгә чәй эчәргә күчтәнәш. Ай, рәхмәт. Төне буе үзем пешергән, ризыклар. төне буе пешергән тортым. Шулаймы? Йокламыйча. Әйе. Ярар, күчтәнәшләргә син чынлап та зур рәхмәт. Рәхмәт. Алар белән бергәләшеп чәй эчәрбез. Алла бирсә. Инде тапшыру тәмамлаганнан соң камераларны сүндергәннән соң хәзергә аларны сүндергәнче башта эшләргә кирәк. Җиңсез гына, сез әзерме? Әзер. Әзер булсагыз, әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Ян, Рамил, Гөлнара, тапшырыбызның шарты буенча сез бирелгән ризыклардан нәрсәдер пешерергә тиешсез. Менә тавык, тушы дип әйтәгән, тушкәсе, помидор, кәбестә, бәрәңге, кишер, кыяр һәм икмәк. Менә. Сез әзерләргә кирәк. Һәм әлбәттә әле сезгә ярдәмгә киләчәк бәрәкәтле дән әлеге сөт ризыклары, ул да булса монда безнең әшмәтәндә, ряженкада, катыкта, йогуртта, сөт үзе һәм дә иремчекләр дә сезгә ярдәмгә киләчәк. Дип әйтик, әле бу сезгә бонус буларак. Я, Бик әйбәт. кем башлый, кем әйтә? Фора бирәбезме Рамилгә? Әйдә, Рамил. Ярар. Егетләргә фора бирәбез чөнки Рәхмәт. шәй беләм әле юкмы, ни факт. Булат, Алла бирсә, Алла теләсә, бүген бәрәңге белән тавык кыстырырбыз. Мен Кыздырабыз? Иә, кыздырабыз. Пешерәбез Духовкада мондамы? духовкада. Духовкада яхшы. Алла бирсә. Һәм дә инде греческий салат әзерләргә дип уйлаган идем. Ләкин монда берничә ингредиент җитми. Шуңа күрә Греция хәтле барып тормабыз. Үзебезнеке буинский гына ясарбыз бүген. Буинский салат, Алла бирсә. Чөнки синең әтиңнәр буадан шуңа. Әйе, чыгышы белән буадан. Шуңа күрә инде буа салаты ясарбыз. Алла бирсә. Аңлашылды. Гөлнара, син теләсәң дә инде бик каты теләсәң дә, үтенепләр ялварсаң да, буа салаты ясый алмыйсың хәзер. Башка салат сиңа кирәк. Ярар, мамадышкин ясарбыз. Мин бүген сезгә тавык шулпасы ясыйм. Борыч салып, кишер, суган, лаврушкалар һәм бәрәңге. Шулпа гына булачак, тавык шулпасы гына. Әйе. Юк, мин уже ингредиентларны да әйттем сиңа. Әйе, бәрәңгене былай итеп шакмаклап нитәбез, турыйбыз, салабыз. Һәм инде мамадышский салат ясыйм. Ярар. Калышы булмый бит инде, Рамилдә. Ингредиентларны әйтимме? Әйт. Кәбестә, Пекин кәбестәсе була бит инде. Дөрес Әйе. әйтәм битме? Әйе, Пекинныкы да бар. Пекинныкы, әйе. Һәм Үзебезнеке дә. сухари кирәк була. Анысын кыздырып алабыз. Туз белән, чеснок белән, май салып, кунбагыш май кыздырып алабыз. Һәм кирәк була кукуруза.
Буларны мен тизен кибеткә чыгып керим син. Эме язып бирәсең бер исемлек. Яра. Исемәтән. Яисә. Әйе. Телефондан гына язырсың, чыгып алып керим. Помидор һәм башкалар. Булар гына җитми инде алайса. Яхшы. Рамил яшерек аны җигертеп. Хәзер язып бирәм мин сиңа. Ярар. Яны инде җиңсыганып эшкә керсәгез дә була. Син тавыкны пешерәсең булачакмы? Әйе. Алайса без Безгә су кастрюльдә кирәк, алыйк, әйе. әйе. Чөнки сезгә бүген чынлапта ярдәмгә киләчәк. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар, адресләргә кәчтүрләр, табалары да бар, кирәк булса кыздырырга, адресләргә кыздырып салырга табалары барса ярдәмгә киләчәк. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкин. Сез интернеттан заказ бирәсез, игезгә алып килеп тапшыралар. Менә шулай. Я, кызлар, әйдәгез, җегетләр. Эшләргә кирәк. Эшләргә. Аллага Сөйләп кенә тапшырдык. эш бармый. Сөйләвен мин сөйләрмен, сезне сөйләттерәмен. Сезнең үзегез сөйләп, кулларыгыз да эшләсен. Җәмә, син бәрәнгә ябыштың. Син тавыкны ярып кына пешерәсең аны. Адресләргә бәрәнгене ярып, тавыкны турап, Нәкъ шулай. Нәкъ шулай. бер табага салып, Әйе, бер тагы салып, Аллага тапшырып, ярар. Булат, син миңа суны кайнатырга куйдыңмы? Ярар, куям. Давай. Синең Мин хәзер- синең менә бу тавык шулпасының аермалы ягы нәрсәдән була? Гадәти тавык шулпасыннан дип әйтик. Кайсы ягы? Нинди үзенчәлекләр ягы була? Безнең бит ана Бәрәңгене хәзер шакма- хуҗабикә утыра, кагаз битләре алып, язып алырга тәк Бәрәңгене мин монда бүтән төрле итеп салам. турыйсың. Арета бәрәңгене булай салса, ул булай арттан алыр. Юк, бәрәңгене бит. Менә. Шулай салсаң башка төрле салам ди. Әйе. Янчыкса бәрәңги дан чыкса. Юк инде менә син ничек менә саласың, ничек Ha, шакмаклап күрсәтерсең. турыйсың, ха күрсәтәм. Тавыкны шулай турарга кирәкме? Турамыйча гына Әйе, пешерсәк кирәкме? юк, булмый. Ярар. Әй, синең әлеге рецептның үзенчәлеге нидә булачак? рецепты шунда ки, бәрәңгене икегә бүләбез. Аннан соң инде тавыкны турыйбыз матур итеп. Менә шулай. Юк, Бик тә кабатларга ярамый. Бик тә эксклюзив. Бик Бу тә реаль рәвештә эксклюзив. Әйтеп эшләгәннәр Мине дә шундый. Гөлнар Пешергән Айша юкмы әллә? Юк, Не мин пешерим. гомумән беренче мәртәбә бүген пешерәм. Мин теорияны беләм, күргәнем бар. Ничек риза булдыңсың бу тапшыруга? Ничек риза булдым, менә чакыргач бик тә рәхмәтле булдым. Менә шулай Аллага тапшырып бүген пешерәбез инде. Бишә тынычландырып шуны әйтә алам. Безгә бик күп җегетләр килә. Тапшыруга синнән кала дәйме? Әй. Һәм күбесе беренче тапкыр монда пешерә. Менә Әле бит. тапшыруда андый-мондый сорауларың булса, безгә сорау бирә аласың. Мин ярдәм итеп җибәрәм, яме? Бик зур рәхмәт. Гөлнара бәлкем үзенең тәҗрибәсе уртаклашы. Бик зур рәхмәт. Синең оппонентың булуына карамастан. Яме? Әлбәттә. Өйрәтәбез сине. Мастер-класс. Әйе. Бүген димәк һич шиксез Хатының Гөлнара туган көне җиңүче. кайчан әле? Бу елны булдымы, булачакмы? 13 сентябрьдә. Менә туган көненә шымарып бетәчәксең. Менә Алла бирсә Көн бик итеп әйбәт. пешерсәң. Бик әйбәт. 8 мартка хәтле дим. Әйе. Узды бит инде сигез мар. Гөлнара. Киләсе елга хәтле күп Синең вакыт нәрсә монда? күчен. Мин менә тавыкны турадым. Bundan. Хәзер мин көтеп торам. Ярар, син Кайнаган сиңа еш пешергә туры киләме? Көндә. Көндә артист Көндә. тормышы белән бәйләп, анда Артист булу, җырчы булу карамастан бит әлбит хатын-кыз. Гаиләгә ишектән килеп күргә. ирнең ашыйсы килә. Син уже җырчы түгел, син хатын. Күбесенчә әлбәттә инде өйдә һәр вакытта әни әйтмешли шулпа кайнап тора тиеш. Аш обязательно инде. Супа бар инде һәр вакыт. Әйе. Тыкмаш салып аларга. Тукмашты җәем, әйе. Үзең җыясың. Үзем. Кит инде, кибеткә кирдең алдың. Юк, юк, юк. Һәр вакытта киптерелгән тукмаш бар. Ай, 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 Кара ышанмый, кил. Ышандырасың прямо. Ышанмыйсың? Кил, чакырам. Яра, яра. Ирең булышамысың? Ирең түнгә хат эштә, мин дә арып талып Төнгә хәтле дип. Хатын ашар. Юк, юк, алай. Юк, инде син арттырма. Төнгә хәтле эшләми. Ну, Эшли. эшли, әлбәттә ул шалар эшләмәсә булмый, эшли. Менә. Әйе була. Белим дигән кеше. Тураптап тавыгын нәрсәдер. Аллага Үш шөкер. калга син нәрсә икән беләсеңме? Беләм. Угыш. Угыш, Әйе. угыш, әйе. Моның белән хәзер Менә Ышкырырга кирәк. Шунда ышкыра. Ышкырма, әйе. Аны теге Ышкырыйбыз да, статорган ышкырыйбыз. йөрдә бар, ну син ышкысаң юк. Яра, мин ышкырмыйм инде. Синең монда. Ой, күңелле безнең бүгенге кунакларыбыз. Ышкысак әйбәтрәк була. Ышкысласаң әйбәт. Әйе. Чынлап та. Я, инде үзегезнең туган яклар, үзегезнең биографиягыз белән дә бераз таныштырып алсагыз безнең тыңлаучыларыбызны, чөнки топ клипта күреп беләләр. Топ клипта бит сезнең җыр башкарыр алдыннан да биографияны башта сөйләмиләр. Сөйләсәләр дә бик кыскача гына. Мин Гөлнара син белән үзем дә шәхсән Без синең чөнки, белән әйе, бик без бер озак факультетта укыдык. бер Корда апшагыда җырлаган тордык. булдык, әйе, шулай. Бик Музыка күпне факультетын күргәнбез инде. музыка факультетын
Тәмамлаган кеше Баянис. Ауыл баласы бик күпне Баянис. күрәйін. Баянис, Баянда 12 Пычакларыгыз- Шындырсын әйтер. Уйним Булат. Шунда. Баян минем икенче этажда ята, правда. Но Кызым өчен. кызын өчен дә җырлаганда тональслар алыр өчен Иде пианино япасың сатып. пианино юк. Мин бит өйрәнмәгән, мин бит баян классы буенча. Слух бардыр бит, слух белән дигән. Ну, слух белән нәрсә? Бары основной инструмент бит инде баян. Ага. Син дә баянист булгай түгел. Әйе. Шул. Болай. Болай. Буш хәрефе Баянисның. Пычакларыгыз бигрәк үткән култыктан. Әлбәттә. Бармаксыз кайтсам. Булат үзе Чау. Булат үзе кайрагандыр, наверное, да? Әлбәттә, әлбәттә. Җиңнәр сызганып менә. Бәсе кинәр җиңсез. Суган кирәк Булат, суган. Кая менә монда. Бездә бар бит бөтен нәрсәдә. Син мине нитмәле, кара әле, бу тиз. Инде хәзер Рамил пешереп тора бит инде, әйдә без салыйк әле. Сал әле шунда иде. Без инде тиздән ашый башлыйбыз, Алла булса. Мамадыш кызы икән әйтеп өлгермәдем. Мамадыш кызы гаиләң турында сөйләбез. Бир суд җәнлек совхозыннан. Туннарны шунда гына тектерә. Бүләк итеп җибәрәләр. Туннар бер судта туган аларга, мәсәлән, кайсы районнарда җир бүлеп бирәләр аларда. Реклама китте, Тун бүлеп реклама. бирәләр. Бер судта туганнарга. Ага, ты саласыңмы син? Инде әз генә Кызылмаш кыйнап алсын. сыйлыкларын. Юк, әз генә. Миңа кашык Я, бирәле. силә, Кашык гаилә, бирәле, әти, кашык әни. бирәле Булат, кашык. Әнә кашыклар бөтен нәрсә бар синең. Гөлнара, Җаным. Үземдә түгел бит, белмим. үзеңә чакырсаң, алдыга тапшыруны син инде төшерәбез. Мамадыш өчен- синең әти, әни, музыкантлармы? әним. Абыең, энең, Музыкантлар түгел, сеңлең. но музыкага бөтенесе дә тартылалар, бик яраталар, җырлыйлар. Хәлләре юк. Юк инде, аңа хәтле дә бит мин бит инде. Шул нәрсә сөйлим тагын. Әтием Габдулхай, әнием Гүзәлия, энекәшләрем Айдар Илдар. Сәлам. Әйе. Бер музыкант бармы синнән кала? Юк. Аллага шөкер. Минем әниемнең юк, Аллага шөкер юк. әниемнең энекәше Илшат абый баянист. Менә. Гаилә концертына кем катнашканын чамалыйсыз дәсә. Әйе, Ирең музыкадан ерак инде. ерак. Шоу бизнестан дип. Әйе. Я, Казанда туып үстем. ну авылда шунда булган сыны җәйкемнәр. Әйе, 3 ай буе май ахырында кайтаралар иде. 30 августта республика көненә бәйрәмгә алып киләләр иде. Татарчаны да шунда өйрәнгәнсеңдер инде. Әйе, Аллага шөкер. Җегетләре гадәттә бик авырдан сөйләшәләр татарча. Авырдан сөйләшәләр дә, минем Алла әтияни булыр. инде, әтияни балачактан ук, яшьтән ук гел татарча сөйләргә өндәделәр. Урысча сүзләр бездә идә булмады. Аллага шөкер, һәм шулай ук мәктәптә дә, татар классларында, сыйныфларында, татар мәктәпләрендә, лицейларында укыдым, Аллага шөкер. Молодец. Шулай. Молодец. Әйтик. Шулай. Тормыш иптәшең хәзерге вакытта балалар тәрбияли. Әйе, декрет ялда, әмәдә ләкин ул да җырлый, җырманга гашык кеше, бик шундый теге. Дуэтыгыз бармы соң? Булыр Алла бирсә, вакыты җиткәч. Әле без әле яшь дигән. Әле без әле яшь, без әле яшь. Ярар. Я, Рамил, әйдә без моны тыгып җибәрәбезме инде? Тыгабыз инде, тыгабыз. Савытны бир. Ага. Әйдә, Аллага тапшырыйк. Төшче турына җырлыйсың бит әле син. Төшү турына Бик җырлыйбыз. тырышып. Аллага Минем төшче алтын дип. Әйе. Менә хәзер вакытта тапшыру карап утыра. Нинди яхшы сүзләр әйтә аласың? Төшчем турында 3 сүз белән генә әйдә. Нинди ул менә? Минем төшү алтын. Менә шул төшү. Алтын тагын әйдә 2 сыйфатын. Туры сүзле Так. һәм бик юмарт. Аллага шөкер. Шо. Менә шул әйе. Булды. Эш сүз булды бит инде. Тагын Эш нәрсә сүз. кирәк инде? Алтын, юмарт, туры сүзле. Әйе. Сыйлыймы тәмле ризыклар белән? Аллага шөкер, кайткан сайын мул истәлләр, Бәлеш. бәлеш, сый-хөрмәт, шашлык, мунча, бөтенебез бар Аллага шөкер. Ләкин аңарчы 30 сутыда эшләргә кирәк дижиңсез гына. Алай түгел, Аллага шөкер. Без кайтканчы бөтен Эшен эшләр бетерәләр. Әйе, бабай белән шулай бик сайрашып Бигрәк гөрләшеп. иркәлисез икән киявегезне. Нәкъ шулай булырга тиеш төшчеләр. Ирләр хәзер бик ценный. Әйе, дефицит, һәр Дефицит. әйбәт ирләр бик тә дефицит. Масаеп китмәсен дә. Юк, китмәйбез, Алла бирсә, китмәйбез. Татабызмы? Аллага тапшырабыз. Хәзер бисмилла әйтеп. Шип чыгардыр дип ышанып калабыз. Гөлнара. Әү. Синекеләр ничек? Аллага шөкер, ха була. А? Бульонны Синең кайнаналар дим. Кайнаналар, кайнанам да, кайнатам да бик шәп Әтнә районы. Син дә мактайын да, әйдә, брат. Мәрҗән авылыннан. Так. Менә дигән. Бер-беребезне яратабыз. Мин кайтуга эшләр әзерләп куялар дигән. Әлбәттә. Килен ятмас бит инде анда иркәләнеп. Тресең син Булат. Эшләтергә кирәк. Эшлибез, Аллага шөкер, барсы да яхшы тәртип.
Әйдәгез былай эшлик әле. Рамил инде үзенең тавыгы белән бәрәңгесен озатты мичкә. Аның хәзер салат кына сизеп калды. Бик җитез эшләй Гөлнара. Син сораган ингредиентлар миндә хәзер юк. Мин миңа хәзер бераз гына могҗиза ясап, әпсин тепсеннәрне, тылсымлы сүзләр укып, аларны булдырырга кирәк башак суыткычта. Шуңа күрә бу эшне башкарыр өчен Без хәзер салатка күчәбез. Юк, салатка күчәргә кирәк. Бу эшне башкарыр өчен бераз реклама карарга кирәк. Әйдә карыйк. Ләкин рекламага киткәнче сорыйм әле, безнең аш менә эшлимез сиңа. Матурмы? Бәттә. Мин монда яшәрим булат. Бу бит әкияти дигән. Һәм инде шундый матур аш менә белән безне Центр мебели кибете тәэмин итә. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Менә хәзер без реклама карыйбыз. Реклама вакытында мин сине әйткән ингредиентларны алып киләм дә син салатка да керәсең. Әйдә тизрәк булат, тизрәк. Тәмле керәшебездә реклама. Бер куллы гына нәрсә алган кем менә? Кара әле, бер куллы. Ләкин борынында, борынында рәшәткә. Молодец! О, әфәри. Сез китәсез. Без калабыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Менә бу чеснокны, сарымсакны син менә шушы таяк белән. Дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Гөлнара Габидуллина һәм дә Рамил Хайретдинов. Үзләренең пешерү осталыгын күрсәтәләр. Бигрәк тә Рамил. Аллаһа шөкер. Искиткәч. Инде аның ризыгы. Ай. Кара ризыгы дигәндән бераз гына. Нормаль, Атракка куйганмын моны. Аныкы кисенме бераз? Синең оппонентыңныкы. Яхшы яртам. Нәрсәйрак булсын. Барысы яхшы. Аллаһа шөкер. Гөлнара бик кат олы ризыклар әзерли монда. Безгә инде тавыктан шулпа әзерлим ди. Сухарилар кыздыра кирәк ди. Мине өйрәтмәкче була иде Гөлнара. Нәрсә? Башта иң беренче әйдә менә моны кысып куйык әле ташыганчы, яме? Ярар. Моны табаны кыздырабыз. Без шулпага аңлатыйк, без тавык Шулпага туз салдым. Турадык. Суган аттык. Суган кишер көне түгәрәкләп. Зур өлештәр белән булды инде. Әйе. Туз Ирләр салдык. өчен доза. Әкрен генә салмак кына кайнасын. Менә бик каты салмак кайный. Әйе, менә шулай. Я, әйдәгез. Әйдә табаны кыздыр хәзер. Кызды инде, Юк. Каты кызга тиешме? Әйе. Шуннан Һәм менә май әзгенә салдык, подсолнечный май. Кымавыш май. Һәм менә бу чеснокны, сарымсакны син менә шушы таяк белән. Сыларга тиешме инде. Әйе, Әлеге күк мара табаларында. Әйе, давай, сыла. Күкмар. Сыла әз. Әле менә минем Манчып майга. Менә шу. Гөлнара. Күк марада үзең беләсең инде анда табалар, итекләр, әмма мадышта нәрсә? Мадышны сез данлыклы менә синең районның. Ишегинем сыр. Бу борынгыдан килгән, хәтта Италиялар әле сыр әзерләгәнче, мамадышлар инде сыр әзерләгән ди. Әйдә, без Аңа рәваятләр буенча. сухари салабыз. Тагын шул сыр гына Сыр һәм безнең халык бик җырга моңга бик гашык. бик бай халык. Бик бай халык. Әйе. Син менә әз генә учагын куй әле. Куйдым, стим. Стеле вот. Әйбәт булачак бу. Кыссын. Бу җәмәгать беләсезме нинди икмәк? Бу свежий икмәк. Һәм без аны хәзер гринкасы бушлаймы? Әйе. Аңламчы. Татарчасы сухари. Сахари. Сарымсаклы сахари. Син бит күптән хәзер Мамадышта яшәмисең, үзеңнең җирек, участок. Нәрсәләр утырттың быел әйдә? Бакчачымы, Башта иң беренче башта ирем белән бакча казыдык икәүләшеп. Булыша. Юк. Әйе, шуннан. Һәм инде минем анда бар Виктория, гөлбакчам бар, төрле чәчәкләр. Чия, яшелчәләрдән минем кыяр, помидор, петрушка, суган, чеснок, редиска, лук-порей, салат һәм брокколи утырттым быел. Менә бит. Алар аңлашыла, бер 40 суты бәрәңге. 40 суты бәрәңгене сатып алып да. Чөгендер. Юк. Сез нәрсә үстерәсез, мәсәлән? Мин бит авыл кызы, авылдан килеш барсыда. Туйдым инде деген. Авылда да эшләп ул бәрәңге. Бу аякларында Сездә бәрәңге үстерәләр. Бу аякларында шөгендер менә дигән. Чөгендер, Җире кап-караның. Бәрәңге, Аллаһа шөкер. Булат, мин сине әз генә Бик бай, бик мул халык яши бу ада, Аллаһа шөкер. Мамадыштан айырмалы буларак, бу ада бар чүпрә заводы һәм шекер заводы. Менә дигән. Шул беләбез бездәге заводларны.
Мамадыштагысында һәм Буадагысында Алсында беләбез иде. ул заводларны. Буага кергәндә. Тапшырыбызның икенче өлешендә бирем. Ул да булса мин сезгә берәр татар халык мәкале укыйм һәм берәр теле табышмак. Халык мәкален сез үзегез тыймлаганча, үзегезнең вариантларын дәвам итәргә тиешсез. Табышмакка әлбәттә инде җавап кирәк, шулай бит? Кеше икмәге белән Кеше икмәге белән, мәңге. Рамил җыры белән. Кеше икмәге белән Рамил җыры белән. Әйбәт. Шунлыкта исә булай иде. Кеше икмәге белән мәңге торып булмас дип. Мин әйтәм дә. Юк, мин әйтәм. Сән кайсы күбрәк эше менә? Кеше икмәге белән мәңге торып булмасмы яисә кеше икмәге белән Рамил җыры белән? Юк, Рамил җыры белән булсын. Күбрәгеме? Әйе. Бу сиңа бөтенләй көндәш түгел бүген бу сиңа ярдәм кара бу бераз кимим ул. Юк. Киметтем җәме. Нормально. Уйлагандай булды инде баштаймы? Сиңа мәкаль шәйе булса, менә шикәре, Тагын әйт әле. менә шәйе булса шикәре, Булачак. булачак, табылачак дөрес. Табылачак. Шикәре табылыр ди. Молодец, афәрин. Сәлим. Кара кимәсен җәмәл синең Булды, сүндер. гренкларың борчылам. Сүндер булды. Бик шәп. Так, хәзер табышмак, берәр табышмак. Кичкенә генә кыз бала йөрәгенә ут сала. Кечкенә генә кыз бала, йөрәгенә Ут сала. Бу ашсу белән бәйле. Ашсу бүлмәсе белән татар халкы белән дип әйтик күпчелек. Зурлыкта да бар инде ул. Менә шундыйрак зурлыкта ул. Кичкенә генә кыз бала йөрәгенә ут сала. Ут сала. Кукмара Yo. юкмы? Тула. Каядыр. Тула, кукмара түгел. Тула да. Әйт, ярдәми. Нәрсә мин сезнең Нәрсә ул менә шундый кыз бала эченә ут сала да. Анасын безне әйтеп. Бу Самовар. таба. Эй, молодец. Самовар. Миннән бик яхшы пантомима күрсәтүче килеп икән. Самовар. Синеке беләсеңме бик кызык. Ой, вообще, я уже бик узак эзләдем сиңа. Тәнендә мунча, борынында рәшәткә, аркасында бер кул. Бу я берәр аш су пешерә торган берәр Так, якын җае ашылмасында. Чур кешелерәк. Бу беләсеңме таба. Бер куллы гына нәрсә алган ким менә? Кара әле, бер куллы. Сосуд. Ләкин борынында, борынында рәшәткә. Молодец. О, афәрин. Афәрин. Шәйнек. Әйе. Шәйнек. Ни өчен шәйнек искә төште? Сезнең шәйнек күрсәтүчеләрегез команда минем арканы җылтып тора. Тизрәк шәй эчәсе килә. Менә синең инде күреп торасың алып килгән җиләк җимешләрен кими. Реклама Күреп вакытында торам. шактый киметтек без аны. Әйе. Бик тәмләгән ара рәхмәт. Яме. Проба салдык. И, сән бу. Я. Сездән инде менә беләсең безнең Рамил бит әле алып барышы булгач шигырьләрдә сөйли дигез булса. Шигырьләр өйрәнәди. Үзе язам икән, белмим ансын. Әле бер шигырь сөйләтер синнән. Үзем язмыйм, дөресен. Менә аны җыратабыз, сине шигырь сөйләтәбез. Җыр, әйдәгез. Менә. Габдулла Тукай, шагыйрь. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз, шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Сез китәсез, без калабыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Ик тетрәндергеч булды бу. Әйе, шулай. Син моны юбилейларда сөйләсеңме? Әйе. Юбилейлар турында. Менә шулай. Ой Алла. Исәнлек саулык теләп калдык инде барыбызга, әйеме? Исәнлек Бер саулык. изге хәтле яши әле. Амин, амин. Яшисе килеп китте бу Шулай. шигырьне тыңлагач. Бик позитив шигырь, Позитив шигырь булды чынлап та. Гөлнара, синдә шундыйрак рухта. Юк. Юкмы? Мин рухта түгел. Минем тизрәк сезне ашатасы килә. Ашат инде, ашсы килә чынлап та. Хәзер була. Хәзер. Рамил. Әйе. Ярар, Гөлнарамда бар, сөйләмә ул сөйләп керәсең ди. Менә син бит газ өлкәсендә эшлисең, име үзе? Әйе. Нәтиҗә ярыдыр бит инде. Әлбәттә ярый. Әгәр дә менә берничә ел артка әйләнеп кайтсак, Әйе. тагын китерим ул өлкәгә.
Если тулайым гына ижадка чумар идеңме, я киресинче бер нәрсә үзгәртмичә шулай калдырыр идең. Мен дөресен әйткәндә булат, мин үз тормышымда бере-берендә үзгәртмәс идем. Чөнки җырлап биреп кенә, туйлар алып барып кына, артист булып кына гаиләне ашатырга авыррак, кыенрак. Шуңа күрә Газпром хыяллар чынга аша. Әйе. Яшасын Газпром, Аллаһ сай. Һәм хәтта менә бу тортны Газпромдагы эшләүче апалар пешерделәр. Аларга бик зур рәхмәт. О, Апалар, не дә эшкә алыгыз әле үзегезгә. Алла бирсә. Аш бүлмәсенә. Мин бәрәңгә эши беләм дип. Турашырмын шунда бер нәрсә. Резюмені җибәрәсез. Резюме. Рамиля аркылы резюмени биреп җибәрәм. нигене баяндау не беләсең. Әйе, менә. Бергә китәрбез. Бик күңелле ашлар пешеребез бергә. Эй, Аллам. Гөлнар, менә топ клипта бит җырлар бар безнең, име? Кеше әнә тещасын мактый, алтын дип. Аллаға шөкер. Әйе, инде мактады да. Әмин, Син анда- син язмыш парларга. Әйе, урманда Кешеләр арасында. Дуңгызлар арасында анда. Кабан дуңгызлар арасында. Кабан дуңгызлары бит инде. Но алар бит декоративный. Әйе, декоративный шул, алар чын түгел, күренеп тора. Бик шәп, бик матур. Алар компьютер графикасы Юк инде, юк тире. җирткәннәр ди. Гөлнара, кем ул кеше? Ул урманда яшиме чынлап та? Ул актермы? Ул актер. Ул Бик ошатып уйный, нәкъ шунда яшәгән кеше кебек. урман кешесе. Йога белән заниматься итә. Чын тормышта. Чын тормышта Шундый ашаганда. шундый кеше. Ит ашамый димәк. Ит ашамый. Һәм Хава скалалас. суламый. Скалалас. Эльбрусларга хәтле йөреп әйе. Рус кешесе. Александр исемле кеше. Бик шәп уйный ул клипта. Александр Рәхмәт. Сергеевич Юк инде. Мушкин. Юк, Александр Охотников. Яра. Ул шабыр әле шуңа. Молодец. Старша, ышандырып уйныйсың. Станиславский сиңа ышандыр иде. Шул тагы нәрсә? Җырлап күрсәтим что ли шул? Әйе, шул җырын да була. Бер кушымта. Шу табышу, кавышу, кешеләр сөюсез тора алмый, тик язмыш вәгъдәле парларны аера беркемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны аера беркемнән сорамый. Ту-ту-ду-ту-ту, ту-ту. Монда аранжировка белән. Рәхмәт. Менә шулай. Кем язды бу моңлы җырны? Син үзең язасыңмы җырлар? Юк, язмыйм. Бер җырым бар. Яздырым бер җырым гына. Ул да Әле булса. бака Алмагачлары. илһам килми әле. Килеп җитә алмый. Витамин. Әйе, ул җырны Альфред Якшинбетов һәм Роберт Салахиев сүзләренә язылган җыр. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Шәп җыр. Рәхмәт. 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 Сиңа рәхмәт шул җыр өчен. Рәхмәт, Булат. Булат, булышасыңмы мен? Булышам әйдә. Нәрсә эшләп? Әйдә, бәрәңге. Ашарга мин һәр вакыт әзер. Ашарга булышам. Әйдә, бәрәңге салыр атабыз әле. мин. Булгандыр инде бу ашны инде күпме пешерергә була инде. Юк инде. Тәмле итеп пешсен. мен Кара әле, син бит әле безгә тагын берәр нигә әзерләп күрсәтмисеңме соң берәр десертта син бит. Салатмы? Менә бит салатка Сат әзер. булгандыр бит инде ул. Булган тагын менә бу Гринкин ашарабыз. сәхәриләрне салсак. Сәхәриләр. Менә передачаның башында әйткән, тапшыруның башында әйткән идек. Нигә шулай бәрәңгене менә шулай ул икенче иттереп пешә? Бәрәңгене бит төрлечә пешерү була. Буламык иттереп, аш иттереп, бәйлештә дә һаман шул бер бәрәңге бит инде. Но аны менә шулай итеп салсаң, лыбыр кайнамаса, ул менә әкрен генә кайнаса, тәмле була. Карап Менә шулай итеп итәбез дә. Менә Тузында карыйм да. Юк, әс. Тыңдыр. Юк. Ха? Сезне ашатасы бар. Әйе шул. Әле дегустация турында наҗам булды Все җитә. булды. Ортыгы кирәк түгел. Юк булды. Әкрен генә кайнасын. Ахырдан аңа яшелчә әзер. Салатыңа нәрсә кирәк инде? Әйдә салатны аңлатып алыйм инде әз генә. Аз генә аңлатып ал. Монда тауык, копченый тауык түшкәсе, кукуруза, помидор, перец, пекинский кәбестә. Һәм иң ахырдан салабыз сухари. И аны я майонез, кем тели сметан,
Кем тели майонез белән. Сен май белән түгел инде? Юк. Юк. Әлбәттә, инде майонездан бит нәрсә тәмле була. О, Шаярта. Көннәр амысы аңлашылды. Безнең бит әле бәрәкәтле җибәргән ризыклар да бар. Һәр хәлдә менә бу иремчектән бер нәрсә әзерләй аласыңмы? Егет кешеләр ул аңлашыла, алар инде эш эшләргә тиеш. 70 төрле һөнәр бирергә тиеш. Ә сез кимендә 70 мең рецепт. Бер төрле рецепт менә. Иремчегеннән. Бәрәкәтлендән без көндә дип әйтсәм ялгышмыйм. Пятерочкага кирип алабыз. Каймакларын, сөтләрен бик Ул бит тәмле. әле бәхетле дә бар, каруселдә дә бар, перекрестокта һәм ситкән пятерочкада да. Иң якыны безгә пятерочка, шуңа күрә Кемдә кире аласыз? иремчектән мин әлбәттә балалар ярата сырники. Тиз әзерләнә бу. Тиз әзерләнә. Шуңа ямысын эшен тәмамлык та сырникка күчик. Күчәбез. Рамил, синең хәлләр ничек? Benim Allah'a şükür Син бөтенләй булгач бер туры виз- бетердем инде ахырсы. Ага, бу буа, Буа салаты бу. буа салаты. Монда биш кушылган барсы да. Бөтен булган әйберләр. Бөтен булган Ингредиентлар. Ингредиентлар бик тәмле булачак алар. Салаты. Димәк, хәзер монда яшел үлән салабыз да, май белән болгатабыз да. Һәм әзер. ашарга мөмкин. Безнең инде керәшебез ахырына якынлаша. Рамилнең барлык ризыклары да диярлек әзер. Әллә нәрсә башка тормады ул. Ул аңлашыла да киенде. Чөнки кухняга мин ашарга гына керәм ди. Кухняга мин кешеләрне пешереп бетермичә кертмим берсендә ди. Башлап пешереп бетерәм, аннан соң кеше кертәм. Шулаймы? Бу алып җирмәсеннәр аягасында. Көн сайын сәгать 10-да кухняны жабам. Әйе, биклим. Үзеннән дә бикли әле. Әйе. Үзе дә кермәсен өчен төннә. Ашарга яратам иш булат ишетин. Кем яратмый? Син диета тоткан кешеләр ашарга яратмый дип уйлыйсыңмы әллә? Иснәп кенә йөрим кайбер вакытта. Әйдә, тасуга салатыңны сыярга кирәк. ясыйм. Давай, юк. Бетерик. Давай, башта менә моны салам да хәзер. Эшлисең, һаман эшең бетмәй алайса. Соң инде тәмле булсын өчен ышырда вакыты да күп кирәк иш ул. Сауыты да күбәя җуарга. Әйдә сол. Ожи! Тундыр. Ярар. Әкрен генә. Тундырга шәкереңә булмый бит инде. Всё, бу әзер. Моны просто майонез кемгә ничек ошый, ни белән нидәсең әле. Гренкины үзебез ясадык, җәмәгать, менә шул. Я бу сырникларны пешерәбезме хәзер? Әйе, пешерәбез. Менә бу бәрәкәтледән иремчек бик тәмле бу. Без инде проба ясадык. Әйе, без аңа 2 йомырка салдык, бизук салдык. Так. Һәм инде салдык 3 кашык. Ярыймы? Әз генә әйдә унбагыш май бир әле миңа. Ана, синдә ул кем бар? Шулаймы? Ашау процессына керә башладым инде хәзер. Шулаймы? Уже аш килә. Син бизәп тә куйдыңмы? Бизеп та куйдым. Петрушка ботаклары атып. Матур бит. Әйе, бик нык матур. Мен шулайрак куймын, ярый. Кил монда карап торыйк, әйдә, ирән Карап торыйк, әйдә. Сез менә моны карап торыгыз, ташымасын. Ташымый ул бер кадәр китмәй. Әйдә, сырникларны. Бик тиз рецепт. Аласың иремчек, аласың йомырка, тагын нәрсә саласың? Тоз, Һәм 3 кашык он. Ну, монда иремчеген күбрәк салдык. Тагын әз генә он кушсам, Булачак. Я син булгатканнарда, я иҗади планнар турында сорыйк. Гел монда газ белән генә булмас. Әлбәттә. Андый мондай газ бетеп китсә, Газ белән генә түгел, без бит инде Җырла. ике юнәлешендә Бергә алып барабыз ди. Алай алып барып буламы? Алып барып була. Тә аңлыйлармы? Аңлыйлар, эшне тиешенчә эшләсәң, ике җирдә дә өлгереп була. Шулай менә Алла бирсә, хәзер инде яңа җырлар, яңа клип төшерергә планлаштырабыз. Хәзер Кызыклы темага. Минем бабай дигәнме? Юк, Тәшчедәнсең. әлегә сыр булсын, әлегә Минем хатын көмеш. Юк, көмеш түгел. Тәшче алтын хатын көмеш. Бриллиант, хатын бриллиант, Аллаһ шөкер. Шуңа күрә инде Алла бирсә, иҗади планнар шулай, җәйгә таба яңа клип төшереп, шул күзгә ТМТВ-га җибәрергә Алла бирсә. Күрерсез тиздән. Топ клипта. Топ клипта да бүтән хит-парадларда да Алла бирсә. Ярар. Шулайрак. Абылай концертлар белән үзеңнең төркемең бармы? Чыгасыңмы, ниятләп торасыңмы? Менә бу сезонда чыгып алдык, бер 30лап концерт куйдык Татарстан авылларында. Алла бирсә, киләсе елга инде тагын да күбрәк җырлар белән, тагын да кызыграк программа белән Алла бирсә чыгарга планнар бар. Шуңа күрә концертка да килергә онытмагыз. Бирсен Ходай уңышлар. Амин. Амин бик зур рәхмәт. Гөлнара, ясыйбызмы? синең. Әйдә ясый. Син ясый бер шунда. Кыздым икән бу ничек? Нинди җырлар, нинди клиплар көтелә синнән? Мин җәй көне Алла бирсә тагын Юк, ялыкны яңа клип төшерергә әзерләнеп бирим. Анысы Тегенең дәвамы инде. юк, Хәзер абзый шаңгыларын сала да. теге кеше Дуңгызлар үсеп Булат анысы сер булып калсын әле. Кем Дуңгызлар белән үсеп ничек, кайда?
Китерәсең син. Уф, Алла. Юк, өр-яңа һәм җитез кайнар Тәм клип ташлый. әзерлим. Алла Алла бирсә. Салам Аллага тапшырып. Сабайды. Шишламай еме? Шишламый шул, әйтем сиңа шишлау тикшерде. кирәк име? Әйе, давай. Ха шишлый башлагач. Ха, шишлый юк. Башка калганнарын салырсың. Әйе. Ә мин үземнең игътибарны безнең аш бүлмәсенә юнәлтим әле. Әлеге матур, сыйфатлы, якты төсләргә бай аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Гөлнараның табасы шишлый башлады. Димәк, тиздән кыймаклы сырник. Сырник. Сырник булай, сырник. Сырник ашыйбыз, дегустация ясыйбыз. Сметан белән сгущенка белән. Менә әйе. Ишеттегезме? Аны без ясыйбыз. Ә сез без дегустация саны карап торырсыз җәмәгать. Берничә минуттан, чөнки хәзер тәмле көрәштә реклама. Исән калгына инде. Алтын миңа ләйсән анас иман шкрешә. Синең хатының бәхетте, син пешерә белмәвең белән. Әй, Аллага шөкер. Гөллараның иренә бик повезло. Тауфик. Көт, хәзер кайтып җитәр. Тапшырыбызның дегустация вакыты җитте һәм инде кабатланмас дегустатор. Аш-су өлкәсендә бик күп нәрсәләргә өйрәнгән кеше. Булат Бәйрәмов. Башлады Зинат. Үземез дегустация ясыйм. Легендар дегустация әйе. Бик ярдәм дегустация сырга. Булат, исән калсаң, Аллага шөкер. Исән калгына инде. Алтын миңа ләйсән анас иман шкрешә. Алай җанамысың монда. Монда бөтен тәмле креш караучылары җыелып киләчәк. Әйе. Эзләп табачаклар сине. Салатның исеме? Менә исеме булсын Буинская любовь. Буин. Буа мәхәббәте. Теге. Ярар, рушайның сүзе. Әйе. Сизәсеңме безнең Боинский любовьны дип? Менә нәкъ шулай. Ашарлы. Аллага шөкер. Иң мөһиме шул. Кая. Менә. Менә мондай сыр шимя. Тоже буаныкы. Бу адайы. Әйе, буада чыккан. Бу шикәр заводына ясаган сыр бу. Әйе. Мен мондан алсам жарыймы? Әлбәттә. Шундан гына так. Әйе байтабыз. Бер бәрәңге, бер тавык. Яшьтекме? Бер бәрәңге, бер тавык. Тавык, бәрәңгесе пешкән булса, тавыгы пешкән диләр бездә. Беләсеңме мондай татар халык мәкале? Ишеткәне бар. Суганы пешсә диген. Баш суганнан билгеләр бер. Конечно. Тәмле. Сарымсак, син дә сарымсак исәлме? Әйе. Бик тәмле тәм бирә. Бик гади. Һәм җиңүче. Ләкин тәмле. Молодец. Пешкән бик тиз әзерләде ул беренче тапкыр уңа карамастан. Әллә ни бәйләнерлек урын тапмыйм, чөнки турадың да аттың, әллә ни заклап тормадың. Синең хатының бәхетле. Димәк, бик җиңүче булат. Юкмы әле? Синең хатының бәхетте, син пешерә белмәвең белән. Әйе, Аллага шөкер. Гөлнара, Эу. монда инде бер күз сирпесән әмә, менә мин синнән сорасам әле ризыкларга кагылганчы, кем җиңүче дип монда? Әлбәттә, Гөлнара, әлбәттә. Юк, башта калып кара әле Булат. Может, Моны бик тиз әзерләдең. Әйдә, бөтен стереотипларны бозып, Әйе. кыймактан башлыйбыз. Сездә кыймакны чәнечке белән эшләмме, кул белән тотма? кул белән Бездә дә майлап шулай аласыңдыр. эшлиләр. Сгущенка белән, әйме? Ай. Ай, Рәхмәтләнгән. сочный. Рахманиррахим. Син үзең ашап карадыңмы әле моны? Әйе инде. Ая. Кайнар түгелме? Ашарлыкмы? Үзең карап кара әле. Чәйнәп каптырыйммы диген. Ай. Ай, аның сметаннары бит кемнеке? Аша бетер. Бәрәкәтле сметан. Ай. Тәмлеме? Җиңүче син. Башканы каптатырмын. Юк инде Булат. Юк. Юк, инде аша инде хәзер ди. Юк, Мин аны мин сезне эзләп өчен төшердем әле ди. Салат. Салаттан башлыйбыз. Салат минем мамадышская нежность. Шуны ана калып карыйбыз мәле. Әйдә. Бу бер порция. Мамадышта порциялар шундый. Аны да ашап бетермә. Ул бик җиңел ул. Ул былай беренче карашка гына күп шикелле, бик тәмле ул. Җиңел. Кашык белән ашайын, инде чәнечкә белән. Юк инде. Рәхәтләнеп кабып. Мен бит интеллигент. Инде бу кылган булсын. Миңа шулай куша. Мультур кешесе. Әйе. Рәхәтләнеп менә моны авыз тутырып та. Үзебезчә. Кул белән генә аша. Әйе, юк инде.
Ашыклап ашаган булсам мен пиши Рамил хәтле булыр. Yok. Olay deme. Şenişkeli ben. Gülnara. Тәмле булган, әлбәттә, шуның хәтле бер салда майонез булгаттан чик тәмле булмасын. Майонез түгел, бәрәкәтленең сметаннары. Шулай мени? Ай, ялгыштым. Бик тәмле Гөлнара. Бик тәмле. Һәм дә шулпа кап карам. Шулпа. Шулпаны шуннан кап карасам жарыймы? Конечно, синең өлешең өчен. Ай. Шулпаның исеме? Бу просто шулпа, тавык шулпасы. Бу Бик үзенчәлекле дигән ибарәңгесен үзенчәлекле салды. әйе, үзенчәлекле. Әкрен шудыры. Но миңа ул шулпа уханы нитә? Хәтерләтә. Хәтерләтә, әйе. Тәме буенча, җиңеллеге буенча. Бәрәңгесен кап карыйм. Бәрәңгесен чиктә бик кызыклы диде ул. Син аның кишерен дә аша инде. Бергә алдым. Авызың пешмәсен ем. Тәмлеме? Тәмле. Атауга пешкән микәнсең? Пешкән. Ә? Пешкән. Тавын каптырмай без алайса. Кабы инде. Тавага бик зур бит. Кисеп, менә бу нәрсә өчен соң инде. Пычак. Давай. Без бит интеллигенция. Шуңа күрә шулай кисеп кенә ашыйбыз барысында. Вот. Син дә ашыгыз киләдер индеме? Кадерле тамашачылар, телевизион тамашачылары бик тәмле. Нәрсә дип әйтим Рамил? Güllara'nın irine bir pay bizdo. Тауфик. Көт, хәзер кайтып җитәр. Инде нәтиҗәне булып чыгарабыз. Рамил, синең ризыкларың бик гади булды. Шулай алар пешкән. Синең менә беренче тапкыр пешерүең өчен бу искиткеч нәтиҗә миңа кылса. Бик зур рәхмәт. Син молодец. Аллаһа шөкер. Молодец. Ләкин барыбер Гөлнара алдырды инде монда үзенең осталыгы белән, үзенең тәҗрибәсе белән. Тәҗрибә, осталык күренеп тора. Ул инде үзе дә әйтте, мин кухнядан эшләргә яратам. Анда үзем эшләргә бер кешене кертмим ди. Шуңа Тауфик менә беренче тапкыр күрде хәзерге вакытта. Гомумән әлеге ризыкларның ничек пешкәнен ул гомумән уйлагандыр аны, уларның барысын да кибеттән генә сатып аладыр дип әйе. Юк, үзе әзерли барысын да. Гөлнара, син монда бер сүз җиңүче. Котлыйбыз. Матур гаилә булып алга таба да шулай тәмле ашлар ашап кына яшәгез һәм син дә әлбәттә хатыныңны мактап кына аша, яме? Шулай. Күренеп тора хатының бик яхшы ашата. Аллаһа шөкер. Әйе. Һәм төшче дә. Аңлашылды. Гөлнарага. Шундый ук Рамилгә, икегезгә дә бер төрле. Ул яктан безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металлсовод заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар, мәрмәр ислекле, аларның ислеге дә мәрмәр ислекле. Шундый яңа инновацион табалар сезнеке. Минем кызым белмичә әйтмәде. Әни, син иртәгә таба алып кайтасың дип. Ул төшендә күргән бит аны. Пешерегез. Рәхмәт Тәмле сезгә. ашлар, тәмле итләр кыздырыгыз, бәрәңгеләр, суганнар, кишерләр, шул. Хатын кыз өчен иң зур Алла затлы бирса, бүләк. Рәхмәт. Хатынының булачак туган көненә. Өйрәнермен дә. Әйе, үзең дә берәр төрле кыймак яисә бүгенге тапшыруда менә бу сырник рецептын язып ал Гөлнардан, яме? Язып алдым. Сөйләштекме? Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Инде безнең спонсорыбызга зур рәхмәт шундый бүләкләр өчен. Гомумән спонсор булган өчен дип әйтик. Сезгә дә киңәш итәм. Буган табалар җитмәсә, барасы да аның кибетләре бар. Казанда да, Кукмараның үзендә дә. Барасы сатып аласыз. Яисә интернет кибет ашагына шалт игезгә кайтартасыз. Я, теләкләрегез булса, әйдәгез тамашачылар, сезнең кызыгызда. Hürmetli TMTV тамашачылары, sizga исәнлек, саулык, тынычлык, барлык изге теләкләр TMTV каналына зур үрләргә ирешергә, безгә дә аның белән бергәлектә ирешергә насыйп булсын. Амин. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, Булат, һәм инде әлбәттә TMTV каналына бик зур рәхмәт чакырганына. Узын гомерле булыгыз, тамашачыгыз сезне яратсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шуның белән тапшырыбыз тәмам. Сезгә иҗади уңышлар, гаилә бәхете теләп калабыз. Әле тагын күрешергә язсын. Инде якынлашып килүче җәйге айлар белән сезне котлыйсы килә кадерле безнең телевизион тамашачыларыбыз. TMTV каналын карап барыгыз, күзәтеп барыгыз. Киләсе очрашулар кадәр исән сау булыгыз. Пока-пока.